Аларның күзләре бишәү. Алар сәгатенә 65 км тизлек белән хәрәкәтләнергә мөмкин. Алар кызыл төсне аермый. Аларны Антарктидадан кала дөньяның бөтен почмакларында очратырга мөмкин. Бүген без җәйнең иң матур процессларының берсе булган бал аерту процессын үзебездә сынап карадык. Бу эшне башкарырга безгә умартачы дустыбыз Рамил Гыйбадуллин ярдәм итте. Елмаябыз һәм кул булгыйбыз. Янар, син дә үзеңне галәмдәге кебек хис итәсеңме? Юк, мин күбесенчә үзебезне теге Мадагаскардагы пингвиннар сыман хис итәм. Улыбаемся и машем, парни. Булгандыр инде. Бу атнада тәгәрмәшкә менә ни ияреп кайтты. Һәрбер умартачының үзенең фантазиясе бар. Эй, мәйдан, нишләп ирисез дип кычкырган тегеләргә. Балым югалды. Шиметеп алам аягын теге абзыйның. Ул сикереп куя прям шунда. Тәпири башлагачта минем умарталар креннан иннәсезләп тапты инде. Аннан санап утырадыр ни кортлар. Үзең айткан балдан да тәмлесе юк икән. Балның ничек ясалганын күрер өчен без Рамил янына Шупай авылына юл тоттык. Умарталыкка килеп җитүгә үк махсус костюмнар киеп куйдык. Монда бик сак эш итәргә кирәк. Кортлар балны җиңел генә бирергә теләми дип кисәтеп куйды безне Рамил. Әмма без үзебезне әдәпле тоттык. Без димарны кабызабыз бит. Кортлар безне таламас өчен. Кортлар бер версиясында инде. Ни өчен дымар кирәк? Беренчедән инде дымар аларга неприятно создает, алар качалар төтеннән. Икенче тагын бер версия бар, то что кортлар бит төтенне сизгәннән соң ни дип уйлыйлар инде? Пожар чыккан дип уйлыйлар, шуңа күрә дә инде теге үйләреннән ташлап чыгып китәргә туры килсә, ризык алалар үзе белән. Зобикларына тутыралар бал. И шул бал тутыргачтан инде аларның шага торган функциялары төшә. И шага алмыйлар инде бик каты. Төтен булсын өчен безнең димарда бит. Төтенне әзрәк ябып торам бит. Моңа ишерегрәк агачлар тутырга кирәк. Чөнки ишерек булмаса агач ул янада бетә кызу чыгара бит. Безгә кызу кирәкме? Безгә кирәк төтен. Ишерек агач ул күбесенчә ялкынланып янмый, ишереп шунда төтеп ята. Март авызына төтен биреп куып кертәбез кортларны. Шулай инде эштә әзрәк төтен создаем. Штабалар уйласыннар, всё. Пожар булды дип мәндәндә. Пожарды дип уйлап бөтенләй китсәләр бу өйгә мәңге кайтмас булсалар. Юк, алай китмиләр алар. Ничек соң беләбез без монда бал әзер икәнен? Секреты юк инде аның. Менә моннан үстән карыйбыз, мәсәлән, менә күрәсезме? Пишәтләгән өстә менә пишәтләгән менә. Ачык ячейкалар күрмисез бит, пишәт. Менә монда кара орада. Менә оралар пишәтләгән. Знаешь, бу уже бал өлгергән дигән сүз. Бу мартларны аертабыз без. Нышлап торалар. Менә монда в основном гнездовой корпус и тагын бер өстән корпус инде. Менә ул кара, менә монда күрсәтәм. Менә ул гнездовой корпус и тагын бер корпус. Менә бу корпустагы балны үзләренә җыялар бит. Менә бу корпусны миңа җыялар. Әтегесендә гел үзләренә каламыни. Мондагыларны гел үзләренә генә калдырам мин. Монда чиста бал гына җыялар. Асталар бал да җыялар, үзенең балаларын да үстерәләр. Анда барда тәртиптә булмаган очракта нәрсә эшләтәсең? Һәрбер умартачының үзенең фантазиясе бар. Кем ничек эшли инде? Менә күч тотасың, күч можешь үстәргә бит. Можешь әнкә утыртырга. Яда ничә корт була барлыгы? Монда количество белән нитмиләр, кортны шутламыйлар. Монда теге күләме нидән? Вестан шутлылар кортның. Мәсәлән, инде 5 килограмм примерно инде монда корт булырга тиеш. Күч арып чыга икән, мәсәлән, Әмит умартадан. Ул менә тубалларга без җыябыз аны. Шул тубалга җыга, шул тубалны күтәреп карыйбыз шул кортның күләмен. Весы белән. И аннары инде шунда определяем ничә килограммлы күчләр. Төне буе бүген җирдән күккә алып яшнәде. Менә сүз уңаеннан Рамил бит әле ул төнне дә пасекада үткәрде һәм әйтә янәшәдә генә шулкадәр гөрселдәп
Яшын яшнады деп. Бик каты яшын яшнады кишен. Рамил, сен бізге қатарлайсың, сөйлегенің бейді, умарталықта, түн қонған шақта, қайта қобандың қызларын көрген болғансың. Олар сені бұтарлап ата yazған, емен нешелер болды бұл хәл? Ертен 3-те шықтым, күш жабырға. Нендір тауышлар келе тағын мәйтем. Мұнда нендір хайванлар еридір енді деп өзімше ойлайм енді. Андан соң умартаны қарайым бір мәліні қырдан ғана іш қобан өтіп бара. Андан соң сразу аңладым енді нендей тауышлар болған екен, ол қобан тауышлары болған екен. Шуларға қышқырдым да енді мен теге, «Ей, мәйтем, нешләп йөрисез» деп қышқырдым тегелерге. Миңа үшісі де қарады міне. Бір атлы баралар, үшісі де қарады да миңа аптырап қарап тұралар. Мен тағын бұларға қышқырдым. Шундан соң кіріп қаштылар орманға. Марсель, ана теге мотор шешке звера бойына алып келіп бер әлі, пожалуйста. Қазір міне рамны алабыз бит енді біз. Құртларны рамнан сібіріп түшерге керек. Мына байтып сібіребіз. Алар қазір аңладылар ма нәрсе барғанын? Алар, нәрсе бетімде, аңлылар енді алар айы. Что теге балын алалар. Қазір ашулана башлайлар алар. Қойбірлері шараларын көре башлайлар. Менемді тамған балны шистарта башлайлар алар. Менемді әзірек менемлеріні үрдіргелі ме? Ішке? Әзгіне шында. Менемді мұнда. Оларны қазір исіртем ингравлета болып шығайымы? Все, жетті пакаға. Көп керек ми тоже дымар білен. Менде спорттарды сыпырып қойды. Әй, мына былай. Бұ яғында. Кіреңіне мына былай умартаға таба сібіресіңді. Не үшін мына бұл сібіркі білән яқшы пользоваться, не өзіңнің сібіркіңні иметь. Итті үшін айтып кетем. Мына когда сен шушынды сібіркіні қар бір умартаға отдельно үзіп аласың, сен не распространяешь разные инфекции. Шунда мнение бар енді. Әгер да енді сенің бір сібіркің болса отдельно бүтін умарта үшін, сен бір-бірсінен көшіріп жүресің деген сөз. Бір ұядан екінші ұяға инфекция көшерге мүмкін. Әй. Аха салып жиып барабыз біз. Бұл әйбірнешік деп атала? Корпус. Корпусқа, имы? Корпусқа тұтырабыз, әй. Көтеріп барабыз Марсель білән. Мен мұны алып тұрам, мен сібіркі үшін жауаплы. Яқшы. Иртен ұшып кеттім, бір сағат өтмеді, қайтып балны таба алмай. Балқырты мен балқырты, балым юғалды, кім аны ұрлады. Олар сені нешік шақмайлар? Алар қазір шаға тұрған настроениеда түгіл, пока. Қазір шаға тұрған кейфі қошан боласың? Мына біз бит әлі балны алабыз ғына. Алар әлі бек аңына бітірмәгенлер теге балны алғанны. Қазір біраз мына балны алып бітірәбіз мінамда. Анарсың біз мұны айыртып келгенше, алар мұнда уже бүтіне аңына бітірәлер, бүтін хикмәтіні, нәсәдә хикмәт екенін. Біз уже мұнамда рамнарыны қойғанда алар бигрәк усал болашағанлары. Бик усал болашақлар астағы балны ала башласақ. Үстәге үшін әлі алар бик усал түгел. Умарталықта бал айыртып қына қалмадық. Келішли көзімізге жиләкте шалынған еді. Ымсынып қалдық. Қар орманға кіріп, шытырманларны йырып, жиләгінде жидық, тырысқа да салдық, ауызға да қаптық. Бал білән жиләк иксін бірге тату, шындай рәхәт. Жиләгім, құру жиләгім, сағыныптан сені шибәрім. Жиләгім, құру жиләгім, сағыныптан сені шибәрім. Жиләгім, құру жиләгім, сағыныптан сені шибәрім. Жиләк мен бик жемейм бит. Түзімлік жетмей, наверное, жиләк жерге. Ләкин шулық вақытта есе меңа бек керексе, мен жерге могу өзімні переселийтіп. Жиләгім, құру жиләгім, сағыныптан сені шибәрім. Жиләгім, құру жиләгім, сағыныптан сені шибәрім. Мына біз бәләкей шақта әтиәнилер білән йөридік қора жиләкләріне бит жерге. Анда әтинің дуслары да булайды обычно, бір абзый шулай жиләк жеп йөрей. Бізге бит жиләккә хәтле теге қызығырақ шайырыға, ойнарға жиләк бик жиясы келмей. Шуңа инде теге мен әзірәк бір абзый артына менә булай барам. Бүтінсі дә білә бит инде тиште кура жиләкләрендә йылан бар икән. Бүтінсі дә әкрен генә булса да эштә теге басмаска инде дип уйлап йөриләр. Мен инде шуңа кызыктырып теге бір абзый артынан барам да шимитеп алам аягын теге абзыйның. Ул сикереп куя прям шунда. Менә шундый кызык хәлләр булгалы иде. Бәләкәй чакта инде.
Urur jiragim, sağlıp kutam sinne şiberim. Şirin jiragim, urur jiragim, sağlıp kutam sinne şiberim. Urmandagısı отличается bilen. İdagisi indir искусственныйrak, azrak temi, ну зурак bolsa da, ну temi şu hatlik, как mındağı bələkey kurajetlері sıman. Alar mındağıların indir сочный da, sladkий da, прям şunday kıyaşta şulay kızganlar malar. Bik temniler ayında urman jilerge. Рамил, профессионал умарташчылар белән, ягъни инде коллегаларым белән сөйләшкәнем бар. Алар әйтәләр, хәтта урманда да агачка оялаган умарта күчләрен очратырга мөмкин дип. Синең андый күчләрне тапканың, юлыкканың бармы? Тапканым бар. Шулаймыни? Бер тапкыр инде мин эшләгәндә нефтяникларда эшләгәндә инде менә буш вакытта мужиклар бүтүнсү гүмбәгә киттеләр кирип. Мин инде гүмбә бик җыя белмим, мин дә кирип киттем инде шунда ярып. Но мин дә понятно нәрсә эзләп йөргәнне. Мин шул агачларны эзләп йөрдем. Нинди агачлар? Агачларны кайда кортлар ялый торган. И таптым берсен. Шулай итеп менә бер иске генә эшергән имәнгә уялаган иде ул. Прополислап авызын куйган иде капитально прям. Шуннан соң инде мин моны хәтерләп калдым да ял көннәрне Равил абый жизней белән барып, әти белән ишәү без моннан бер 2 чиләк бал алдык. Ого. Ул 40 бал мондый галәти балдан аерыламысың? Аерыла да диләр, аерылмый да диләр. Син нәрсә дисең? Идәге балда шул кырдан җыела, урманнан җыела, урмандагы балда. Кем бу? Йомранмы? Почти инде. Хәзер рамның печатен алабыз, сәнәк белән алабыз. Чөнки балның центрифугада, медогонкада әйләндерер өчен, шулай итеп снимаем крышку. Тышкы як печать дип аталаш. Әйе. Шунда тутырабыз. Моны җылы су белән генә итәргә кирәк. Әйе, җылы су белән итсәң җайлы була. Забрус дип атала бурыча. Забрус, прополис нәрсә була? Прополис менә ни? Менә прополис менә кырыйда була. Ул прополис кортларның нәрсәсе дигәнне аңлата. Алар специальный железларын выделяют инде. Нитергә, тишекләрне, всякие щельләрне заделывать итәргә. Җил кирмәсен, теге салкын кирмәсен дип инде. Кортның менә шушы чири инфекциясе балга күчәргә мөмкинме? Бал инфекцияләнергә? Юк. Кешегә кагылышлы түгел ул. Юк, кешегә кагылышмый. Кортлар коронавирус белән авырырга мөмкинме? Ансын әйтә алмыйм. Чөнки коронавирус бит инде ул малоизученный дип шуланыла. Аны хәзер әле күбрәк млекопитающийлар белән бәйле. Урнаштырабыз да. Всё, менә урнаштырдык әйбит. Всё, менә башлайбыз. Бисмилlah. Хоп, әйләндерәбез дә менә кабызып җибәрәбез. Ячейкалардагы балны без чыгарабыз хәзер стеналарга, медогонканың. И ул стекать итеп оска җыела бал. Гадәттә авыл җирендә аны кул белән әйләндерәләр, ләкин син җиңү юлын тапкансың. Ну, әйе, менә шундай бер двигательләр сатыла умартачы магазиннарда. Күпме тора микән? Ничә сум санасың? 6000 ялгышмасам тора, 6000, 7000 где-то шул тирәйне. Монда оборотларны можно регулировать итәргә. И һәм дә инде вакытны менә мин 4 минутка куйдым, 4 оборот белән. Кул белән әйләндергәндә без теге түземсезлек проявлять итеп, ныграк та тизрәк тә әйләндерәсе килә бит, ныграк та әйләндереп алабыз. Шуңа күрә теге ныграк әйләндерсәң рам ватылырга может. Краска ничек җыелып килә, киреңне төбе күмелә бара уже. Күрәсеңме? Ул төбе күмелә. Менә шушы әйләнә торган төбенә менә бу теге рамның төбенә хәтле килеп җиткәч бал, сылана башлагач, уже бер фләк дигән сүз менә бу медогонкада. Шуны агызабыз без. Бер фләк 40 литр инде где-то. Бу аккумулятордан 12 вольтка эшли. Упс. Безнең бит әле пешән дә җыелмыйча ята икән. Кулга сәнәк белән тырма тотып, пешән җыярга ашыктык. Балчылар бригадасы монда да сынатмады. Эш җегеткә бер кыз булганда, ничек сынатасың? Кызарып пешә җиләкләр, селтәмим калсын әле. Туган якның матурлыгы сезгә дә булсын әле. Уттай
ise pişen üstü koydığız siz körügüz. Telgeç jilleklerine kuştan eşke jiyığız. Utta ise pişen üstü koydığız siz körügüz. Telgeç jilleklerine kuştan eşke jiyığız. Рамил bilen biz indi Luisa sana söyləyən var mı yok ikən bala şaqdan birilə şuşa kəsib bilen şəğəllənəbез lakin Кәсіпшілер енді сіз алайса. Күбрәк кәсіп қағылар Рамилға çünki onun bütün şeyi şuşa bal bilen ötəydi onun әтisi de big aktiv şəğəllənəydi bal bilen babasının indi ikən də yox zor kolxozlarda yoxuşmasam işdəkçi bulğan bit Рамил babam председатель болған шақта бала ертіға бик зор игътибар күрсәтә булган. Шуның белән инде хәтта минем әбием дә катнаша, ягъни күрше тирә бала йортында Рамилләрнең гаиләсенә актив булыша иде. Инде хәзер Луиза да кушылды. Мин дә хәзер бу кәсепнең бер өлеше. Подрядта. Сине киләсе елда Рамилнең умарталыгында очратырдым. Без килештек бит инде Рамиләйме? Без килештек ишенде киләсе ел мәсьәләсендә все. Заметано. Гыйбадуллиннар нәселендә балның кадерен беләләр. Буыннан буынга күчеп килгән кәсеп бүген тулаем Рамил җилкәсендә. Әтисе аңа умарта карауның бар серләрен дә өйрәтеп калдырган. Мин 5 яшьтә әтиләр белән умарталыкта йөри башладым, әти умартачы булды. Вот шул 5 яшьтән 15 яшькә кадәр мин умарталыкта үстем урманда. Улыгызны кайчан йөртә башладыгыз үзегез белән? Мин аны почти йөртмәдем дә. Үзе йөрби башлады. Тәпи йөри башлагач минем умарталык районнан иннәсе эзләп тапты инде аны. Аннан санап утырадыр ни картлар. Шуннан берәп китте дә миңа. Санарга да шулай гына өйрәнде инде ул дидесез. Картларны шуннан өйрәнеп китте дә менә шуннан соң менә хәзер инде үзенә алды инде бөтен. Педагогыбыз бал белән тулды. Хәзер без аны күтәреп, менә салабыз. Күтәреп куябыз. Әйдә барда. Все булды. Хәзер инде менә флекка агызабыз, ала берсе. Бәләкәй фракция сетка куябыз, һәм зур фракция, чтоб чистарак һәм беспрепятственно балаксын өчен. Шүпләр шунда җыела дигән. Шүпләр дип инде шүпләр ул теге кусочки воска, кортлар берничә кереп ниткән булыргамы, шуңа бөтенләйне җыябыз шунда. Астагысыннан инде бер шүптә калмый. Әйе. Бал китте. Балны куап карыйсызмы? Ярыймы? Әйе, менә булай итеп күрсәтим. Менә булай итәсез дә. Менә булай итеп. Именно шенти бармак белән кирәкме? Бал тамы килә. Әйе, шулай как удобно инде. Ничек күп. Һәм? Бал тамы киләме? Үзең аяткан балдан да тәмлесе юк икән. Үзең аяткан дип инде өлешем кергән дип. Бик гади гына эксперимент инде ул. Балны алабыз да суга бутыйбыз. Машалла да суга бутыйбыз инде. Һәм бал бүтүнәй эре биткәч, аның төбендә бер нәрсә дә булырга тиеш түгел. Бүтүнәй эре битәргә тиеш. Әйе, эре битәргә тиеш ул. Әгәр дә эре битмәсә, беренсе калса, шикләнергә сәбәп бар. Әйе, шикләнергә сәбәп бар, нәрсәдер бутаган булып чыгалар инде балга. Бал үзе бүтүнәй эре битәргә тиеш. Менә шундыйрак. Бу үзең эре битәрме, юкмы? Хәзер карыйбыз инде. Юк, әлбәттә, эре битәргән балны килмәсә, дәвамдыр. Синдә кем сораулар бирәс? Элекке менә балны сотканда химический карандашлар бар иде, менә хәтерләрдә булса. Менә балны менә шәттер алып сөртәләр тулга. Химик карандаш белән биткәрәләр. Әгәр дә эзе чык булса, химик карандашның, значит кушылган була. Рамилә, сезнең якларда аеруча нинди балның нинди төрләре популяр, аеруча җыялар? Чәчәк балы күпчелек монда инде безнең якларда. Ләкин теге аграрный теге колхозлар утыртсалар, карабыдай мәсәлән, экспортсында төрле культуралар то, шуларның балы да инде без җыябыз. Рапсный проблемарак инде аны агулыйлар хәзер. Шуңа күп умартачылар наоборот кошалар андый ниләрдән. Бал җыялар, наоборот аннан кошалар. Кортлар үлә чөнки агулагач рапсны. Мин инде теге балачакта мин яратам. Балачакта татып караган балның беренчесен. Чәчәк миңа калса чәчәк балы самый теге тәмле ул теге менә сокларны да эчәсең бит, яблочный сокны яратасың мәсәлән, әйбәт яратасың, шия согын кемдер ярата.
А кімдір ярта мультифрукт, бит? Мына ул шешек балы как раз мультифрукт сыман можно аны сравнить. Вакытны кадерлибез, юкка сарык итмибез, бал кутларыбыз, без, бал жыябыз, без. Все, алды, хакер орнына куябыз. Ничек, Марсель, жеңелме? Конечно. Разы жеңелейген. Конечно. Жеңел инде, чөнки балын бит сурттык. Кыртларга тагын жай узагына хәтле бәлки тагын тутырып куйырлар. Табигатта возможностьлар булса, тутыралар. Инәкле, пешәнле һәм иң мөһиме, балы көнебез ахырына якынлашып килә. Луизаның ничектер инде минем күзләремнән күренеп торадыр, көннең ахыры һәм күздәге ялкын ышкылары кайдыр инде юкка чыгып бара. Бу күрәсең арыганлыкның бер билгеседер инде, ләкин бу рәхәт арыган. Әйе, шундый бик нык аратты, дөресен генә әйткән вакытта. Ләкин күңелдә шундый рәхәт бер халәт. Мин бүген беренче тапкыр үз кулларым белән бал аертып карадым. Бүтән процессында катнаштым. Минем әле моңарчы карап торганым гына бар иде. Абхазиядә вакытта ничек бал аертканнарын, тау балын. Менә Рамил белән бергәләп Рамил безгә бу процессны бүтәнебезгә бергәләп кичерергә, бүтән этапларында да осталыгыбызны шарлап карарга мөмкинлек бирде. Рәхмәт Рамилгә. Үрләр аша миңа үреләсең, сылы кырларыннан карыйсың. Кара будай тулы төкле тура, бәбәкләр эзеңли, ясмыкның. Шул уйларда ничә көзгә кердем, шул хис белән ничә яз чыктым. Йыллар аша күрәм кояшыңның камылларда шәшрәп янганын. Тау артыннан ишетәм, туган якта әрекмәнгә тамчы тамганын.